Яңа Чабаксар мәчете мондай чараларны атна сайын булмаса да һәр ай сайын диярлек оештыра. Чөнки монда яшәүче татарлар өчен мәчет ул мәктәптә, мәдәният учагы да. Biz uylamaganda bunda meşet bulur diye. Hazır şimdi güzel meşetimiz var bizim. Biz onlarga bir şart. Bu birleştire bizim detsatımızda şol mektebimizde, klubumuzda, barımızda şunda kelip jıyılıp aralaşabız. Мәчет имамы Минкадир хәзрәт Рәҗәпов чараларны кызыклырак һәм кешеләрне күбрәк җәлеп итәр өчен мәчеттә генә түгел, шәһәрнең башка иҗтимагый урыннарында да уздыра. Бүгенге түгәрәк истәл төбәкне өйрәнү һәм шәһәр музеенда уза. Сөйләшүдә шәһәрдә эшләүче милли оешма җитәкчеләре, тарихчылар катнаша. Безнең һәммәбезнең дә бергә яшәйбез килә. Безнең калабызда күп милләтле халык монда төрле Советлар Союзының төрле төбәгеннән килгәннәр халыклар. Алар тормыш итәргә килгәннәр. Без бергә тормыш итәбез. Һәрберсе белә дә. Түгәрәк истәлнең темасы бүгенге көндә аеруча актуаль булган Россиянең көче халыклар бердәмлегендә дип атала. Сер түгел, күп милләтле дәүләттә хәзерге шартларда телне, динне саклау җиңелләрдән түгел. İslam dini Россия дәүләтендә саклансын өчен безгә үз тарихыбызны, мәдәниятебезне өйрәнергә кирәк. Бүгенге көндә кайбер кешеләр интернеттан мәгълүматны алалар. Белгәнебезчә интернетта ялган мәгълүмат күп. Һәм шушы ялган мәгълүматка таянып, бердәмлекне, дуслыкны бетерергә тырышалар. Бердәмлекне, дуслыкны саклар өчен динебезнең үсешен дәвам итәр өчен безгә галимнәребезгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сөйләшүдә катнашучы төрле милләт вәкилләре, полиция хезмәткәрләре бүгенге чорда һәр төрле чакыру, мөрәҗәгатьләргә аеруча игътибарлы булырга, балаларыбызны интернет аша кергән мәгълүматкә җитдирәк карарга чакырдылар. Казанның Апанай мәчете имамы, байтак фәнни китаплар автор Әхмәт хәзрәт Сабиров күп милләтле дәүләттә үзеңнекеләрне яратып, күрше халыкларны хөрмәт итеп яшәү аеруча мөһим ди. Россия җирлегендә нинди генә дәүләтләр исеме белән аталмаса да, бу халыклар алар бергәләшеп яши торган булганнар, бер-берсе белән уртак мөнәсәбәттә булдылар. Шуңа да шул ук традициялар бүгенге көндә дә дәвам итә. Без шул ук булган тарихны белергә, өйрәнергә тиеш һәм дә әүвәлге булган дуслыкны, татулыкны табып, бергә шуларны кулланырга тырышырга тиеш булабыз. Бу көннәрдә Яңа Чабаксар мәчете яңа уку елына әзерлек эшләре белән мәшгуль. Якшәмбе мәктәбенә укучылар туплана, Казаннан яңа дәреслекләр, китаплар да кайтарылган.